галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә, һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безне Куръани Кәримдә уттан сакланырга чакыра. Безне җәһәннәм утыннан ерак торырга чакыра. Һәм әйтә: "Ку анфусакум ва әһликум нара", ягъни үзегезне һәм гаилә әһелләрен шул ут газабыннан, җәһәннәм утыннан саклагыз дип Аллаһы Тәгалә безгә әмр итә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы җәһәннәм утыннан саклый торган иң зур корал, иң зур юл, иң зур җиңү баскычы ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, тәүбә кылу. Һәм Аллаһы Тәгалә һәммәбезне Куръанда күп аятларында тәүбә китерергә чакыра. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Я аyyuhalladhina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha". Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ хакы өчен ихластан чын мәгънәсендә булган тәүбә кылыгыз ди. Аса раббукум ан юкаффира сайyi'atikum ва юдхилакум jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Бәлки шул вакытта сезнең Раббыгыз сезнең гөнаһларыгызны паклар, чистартыр һәм сезне астларыннан елгалар ага торган җәннәт бакчаларына кертер дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне чиста, пак, ихлас тәүбә кылырга чакыра. Һәм шулай ук башка аятларда да: "Ва анистагфиру раббакум thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlah". Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәм Раббыгыздан гафу сорагыз ди, һәм тәүбә кылыгыз аңа ди. Бәлки ул сезгә күркәм нигъмәтләрен бирер" дип әйтә. Һәм һәрбер фазилат иясенә фазилатын тапшырыр дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне тәүбә кылырга чакыра. Һәм безне генә түгел, хәтта Аллаһ илчесе, ул да Аллаһы Тәгаләнең иң хәерле, иң сөйкемле бәндәсе була турып та, пәйгамбәребез дә көненә хадистә әйтелгәнчә: "Эй кешеләр, Аллаһка тәүбә кылыгыз, дөрестлектә мин көненә 100 тапкыр тәүбә кыламын" дип әйтте Аллаһ илчесе. Шулай ук тагын бер хадистә Аллаһ илчесе әйтә: "Эй кешеләр ди, үлгәнчегә хәтлек Аллаһ Тәгалә каршында тәүбәләрегезне кылыгыз ди, һәм күбрәк изгелекләр эшләргә ашыгыгыз". Әле сез ирекле дип әйтә. Ирекле булганчыга хәтлек изгелекләр кылырга ашыгыгыз ди. Һәм сезнең Раббыгыз белән илемтәдә булыгыз, бәйләнештә булыгыз, аны искә алыгыз дип әйтә. Һәм яшереп тә, ачык итеп тә садакаларыгызны бирегез ди. Һәм бәлки сезгә ризык Аллаһ тарафыннан бирелер, сезгә ярдәм күрсәтелер, һәм сез бөеклеккә ирешерсез дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу дөньяда әле исән вакытта, әле яшәгән вакытта тәүбә кылу һәм гади генә тәүбә түгел. Безнең халыкта әйтелгән тукран тәүбәсе түгел. Бүген тәүбә кыла, иртәгә шуны кабатлый. Берсе көнгә тәүбә кыла, аннан соң шуны кабатлый, шул гөнаһасын кабатлый. Андый тукран тәүбәсе түгел. Ә нинди тәүбә? Тәүбәтән насуха дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Чын ихластан башкарылган тәүбә дип әйтәләр галимнәребез. Һәм
сәхабәләр һәм табигиннар бу насух дигән сүзнең мәгънәсе нәрсәдә? Нинди тәүбә турында Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр итә? Нинди тәүбәгә безне чакыра дигәч, сәхабәләребез бу хакта бик күп сүзләрен җиткерделәр. Һәм Умар ибн ал-Хаттаб тәүбәтун насух, ягъни шын ихластан әйтелгән тәүбә ди, ул ди кашан кеше гөнаһысыннан тәүбә кыла һәм шул эшенә кире әйләнеп кайтмый дип әйтә. Яки аның шушы эшкә кире әйләнеп кайтырга теләге юктыр дип әйтә. Шул була шын ихластан тәүбә. Абдуллах ибн Умар ул булай ди, тәүбәтун насух ул кашан дип әйтә? Кеше ди гөнаһ эшләсә, шул гөнаһны эшләгәннән соң тәүбә кылып шул эшенә бүтән кире кайтмас дип әйтә. Һәм шулай ук сахабәләрдә, табигиннарда, Муҗахид тәфсир галиме ул әйтә, тәүбә ул ди кашан кеше тәүбә истигъфар кылып шул эшенә кире кайтмый дип әйтә шушы галимебез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы тәүбә, шын ихластан булган тәүбә, ул хакыйкый тәүбә булырга тиеш. Һәм галимнәребез әйтүенчә, ул ди шын чиста тәүбә, ул кайсысы үзенең хуҗасын, кешесен чистарта паклый. Үзен чистарта дип әйтәләр. Менә шул була шын чиста ихластан әйтелгән тәүбә дип әйтәләр. Һәм галимнәребез менә шушы сүз турында, чисталык, нинди чисталык турында сүз бара дигәч, алар әйттеләр ди. Тәүбә шын ихластан, чиста, зур тәүбә булсын өчен дип әйтә, ул ди үз эшенә 3 әйберне кертергә тиеш дип әйттеләр. Беренчедән, тәүбә кылганда махсус бер тәүбәдән түгел, махсус бер гөнаһтан түгел, бөтен гөнаһларыңнан тәүбә кылу дип әйттеләр. Ягъни, син тәүбә кылганда беләсең үз гөнаһларыңны. Һәм шул гөнаһларны әйткәндә, так, монсыннан мин тәүбә кыла алам, монсыннан пока кыла алмыйм, пока мне тяжело себя сломать дип әйтүчеләр бар. Менә монсыннан мин аңлыйм, мин кабул итәм, менә монсын пока калдырып булмый дип әйтүчеләр бар. Юк, җәмәгать. Шын ихластан булган тәүбә ул бөтен гөнаһларны үз эченә алырга тиешле. Икенчесе исә, икенче әйбере, тәүбә кылган вакытта тәүбә кылучы ул бер сомнение, бер икеләнү булмаска тиеш ул хакта. Ягъни, тәүбә кылыйм микән, юк микән, булыр микән, юк микән, инде аннан соң бит эшләмәскә туры килә, аннан соң бит инде бу гөнаһ белән кире бүтән ләззәтләнеп булмый дип кеше һич тә уйланып утырырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки тәүбә кылып вафат булса, ул пакланып үлә җәмәгать. Әмма ләкин тәүбәсе булмаса, гөнаһысы өстендә калыр. Гөнаһысы сөртелми, бетми. Һәм шуңа күрә без кешеләр үзебезнең әҗәлебезнең кайчан булачагын беребез дә белми. Иртәгә яшибезме? Бер секундга, бер айдан, 10 елдан, 50 елдан исән булачакбызмы? Юкмы икәнлеген белмибез. Һәм шуңа күрә нигә син Аллаһы Тәгаләне алдарга телисең? Нигә Аллаһка каршы хәйлә кырырга телисең? Менә хәзер так 1-2 ел нитәм дә, эшлим дә ул эшемне, эшләп бетергәч, аннан соң тәүбә кылам. Юк, җәмәгать. Алай бармый. Һәм шуңа күрә шын ихластан бер икеләнмичә башкарылган тәүбә шул була тәүбә насух, ягъни шын чиста тәүбә. Һәм өченчесе мөхтәрәм җәмәгать. Тәүбә кылганда синең тәүбәң Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш ди. Бу галимебез әйтә, Аллаһ ризалыгы өчен ди. Ягъни синең проблемаларың өчен түгел, акчаң биткән өчен түгел, гаиләдә проблемалар килеп җитте, все булды, хәзер мен тәүбә кылырга кирәк дип әйтүчеләр бар. Юк, җәмәгать. Тәүбә кылганда синең гөнаһларың ни сәбәпле башкарганыңны аңларга тиешсең. Ул гөнаһны Аллаһ Тәгалә сиңа эшләмә дип әйтте, ярамый дип әйтте. Син эшләдең, димәк, Аллаһның хакын боздың. Димәк, шушы эшеңнән үкенеп тәүбә кылганда, иң элек номер 1 синең күз алдыңда булырга тиеш Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү. Аллаһ хакы өчен шушы гөнаһтан котылу. Проблемаларың өчен түгел, акчаң биткән өчен түгел, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен булырга
тиеш. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә шул вакытта шын ихластан тәүбә булачак. Һәм галимнәребез тәүбә нәрсә ул дигәч, алар әйттеләр, тәүбә ди, ул кашан кеше Аллаһы Тәгалә яки аның илчесе тыйган эшне калдыра, эшләми. Һәм шулай ук башкарган эшенә үкенә ди. Һәм шулай ук бүтән бу гөнаһасына кире кайтмыйм дип үз-үзенә сүз бирүе ди. Менә шул була тәүбә дип әйтә. Һәм шулай ук моңа өстәп әйттеләр, һәм шулай ук тәүбә кылганнан соң изгелекләрне күбрәк эшләргә тырышырга тиеш ди. Изгелекләрне тагын да күбрәк арттырырга тиеш дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә тәүбәнең шартларыннан була бу әйберләр әйме. Беренчесе эшеңне туктату. Ягъни гөнаһ икәнлеген белгәннән соң син аны җәмәгать туктатырга тиешсең. Гөнаһ эшләп тә дәвам итеп тәүбә кылу ул тәүбә түгел. Ул самый настоящий тукран тәүбәсе. Ул тәүбә кабул да булмый, һәм гөнаһларны да сүртми, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә гөнаһыңнан туктарга тиеш һәм эшләгән эшеңә үкенү булырга тиеш. Должен сожалеть о содеянном, сожалеть о сделанном грехе. Аллаһ илчесе әйтә, ат-тәүбәту надам дип әйтә. Ягъни тәүбә ул үкенү дип әйтә. Ә кеше әгәр дә рәхәтләнеп, бар иде вакытлар, было времечко, вот мы тогда, вот мы это дип, әгәр дә шул гөнаһларын искә төшереп, тәмләп сөйләп утыра икән, аның үкенүе кайда булырга мөмкин? Алай рәхәтләнеп искә төшергән кеше ул җәмәгать димәк үкенми дигән сүз. Һәм шулай ук әйтергә кирәк, җәмәгать үз-үзенә сүз биреп, шушы бүтән кайтмыйм дип, һәм шушы тәүбәне кылганнан соң, шушы гөнаһлар урынына күбрәк изгелекләр эшләп, үзеңнең багажыңны арттыру. Кредит белән дебетны туры китергәндә, изгелекләрең артыграк булырга тиеш. Ни өчен? Чөнки синең мондагы ниләрең, гөнаһларың күп иде. Шуңа күрә күбрәк булсыннар, шуңа күрә артсыннар дип тырышырга тиешсең, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне тәүбә кылырга чакыра. Һәм алда гына әйтеп узган идем сезгә хадисне, Аллаһ илчесе әйтә, мин үзем дә ди көненә 100 тапкыр тәүбә кылам ди. Аллаһ илчесе әгәр дә аңа элек башкарылган һәм аннан соң булачак гөнаһларын гафу кылса, ни өчен Аллаһ Тәгалә аңа тәүбә кылырга әмер итте? Галимнәребез әйтә, ул ди беренчедән Аллаһ Тәгаләгә шөкр йөзеннән ди, икенчесе башка кешеләр ди үзенә гыйбрәт алсыннар өчен дип әйтә. Димәк, Аллаһ илчесе шушындый дәрәҗәгә җитеп тә тәүбә кыла икән, димәк безгә подавно тәүбә кылырга кирәк. Димәк без күптәннән инде тәүбә кылып, үз-үзебезне пакларга тиешбез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, иман иясенең борнын күтәреп, минем гөнаһларым юк, минем ниләрем, изгелекләрем менә бар дип, башын чиеп, борнын чиеп йөрергә тиеш түгел. Алай түгел, җәмәгать. Һәм үз-үзен гаипләп, үз-үзендә хаталарны битерергә, тырышырга тиеш һәм тәүбә кылырга тиешле. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, тәүбәне кашан кылып була дигәч, галимнәребез моңа Пәйгамбәребезнең сүзләрен китерәләр. Тәүбә ди, хадистә әйтелә, Сахих Муслим риваятендә килә, Абу Хурайра, Аллаһ аннан риза булсын, әйтте. Аллаһ илчесе әйтте ди, кем ди, кояш көн батыштан чыкканчыга хәтлек тәүбә кылса, Аллаһ Тәгалә тәүбәсен кабул итә дип әйтә. Тот, кто покается до тех пор, пока солнце не взойдет с запада, Аллаһ примет покаяние этого человека. Димәк, җәмәгать, вакыт бар. Кояшның көн батыштан чыгуы ул кыямәт көненең галәмәте, билгесе. Димәк, җәмәгать, шушы билге җиткәнчегә хәтлек без тәүбә кыла алабыз. Икенче бер хадистә Аллаһ илчесе әйтә, инналлаһа яқбалу тәүбәтәл абди ма лам югаргир. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзенең кулының тәүбәсен гаргарага килеп җиткәнчегә хәтлек кабул итә дип әйтә. Ягъни жаны инде бугазга җиткәндә, кеше үлеп барганда, аның иң соңгы сүзләре предсмертный хрип дип атала ул. Менә шул була гаргара. Менә шул вакытка хәтлек җәмәгать тәүбә ишекләре ачык.
Һәм еш кына ишетергә килә кызганыч, ләкин кайсы бер кешеләребез шир белән бәла башларына килә, онкология булсынмы, башкасы булсынмы, һәм кемдер аңа врачлар әйтеп куялар. Так, дустым, кардәшем, сиңа ярты ел калды. Кемгәдер әйтергә мөмкиннәр, сиңа 1 ай калды. Кемгәдер әйтергә мөмкиннәр, 5 ел сиңа. Врачлар әйтәләр моны әлбәттә, әйме? Шул вакытта кемдер әйтергә мөмкин, инде мин хәзер үләчәгемне беләм. Минем тәүбәм кабул булыр микән? Була, җәмәгать. Андый туганнарыбыз булса, якыннарыбыз булса, аларга наоборот бу хакта искә төшерергә тиешбез. Чөнки бу кешегә инде әз генә калган, ул үзе дә бу хакта белә, җаны әле бугазына килеп җитмәгән, тәүбәсе кабул була. Нинди генә гөнаһлары булмасын, нинди генә эшләр эшләмәсен, әмма ләкин шартларын туры китереп, ихластан Аллаһка ялварып, әгәр дә ул тәүбәсен кыла икән җәмәгать, ул тәүбә кабул була. Һәм шуңа кабатлап әйтәм яңадан, тәүбәнең 3 шарты бар. Ул да булса гөнаһыңнан туктау, икенчесе ул эшләгән эшеңә үкенү, һәм өченчесе ул бүтән эшләмим дип әйтү. Ләкин галимнәр моңа өстөйләр 4нче шарт. Әгәр дә синең гөнаһың башка кешенең хакына бәйләнгән булса, если ты залез в право другого человека, добавляется и 4-е условие принятия покаяния. Аллаһ илчесе бер хадисендә булай дип әйтә: кем ди, әгәр дә берәр кардәшен рәнҗеткән булса, кардәшенә зулымлык китергән булса, үлгәнчегә хәтле хәлал кылсын дип әйтә. Үлгәнчегә хәтле хәлал кылсын ди. Ни өчен? Чөнки ул көнне ди, ягъни кыямәттә динар да булмас, дирһәм дә булмас җәмәгать. Һәм кешенең бары тик изгелекләре генә булыр дип әйтә. Һәм шул рәнҗеткән кешеләре изгелекләреннән алырлар ди. Һәм әгәр дә моның изгелекләре бетсә, моңа гөнаһларын өярләр дип әйтә. Һәм ул шулай гөнаһларга өелеп калыр дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге дөньяда, әйме, я кешенең гафу үтенеп була, я кешегә ущербны кайтарырга була, урланган булса, хакына кергән булса, кайтарырга була, гафу сорарга була. Әйме, әмма ләкин иртәгегә, кыямәткә калдырырга ярамый. Ни өчен? Чөнки бүген, сегодня с человеком можно договориться. С любым человеком абсолютно. Әйме, әмма иртәгә, кыямәттә ни с кем не договоришься. Бер кем дә сиңа, яхшы ярар, син дә шундый яхшы кеше идең, мин сине гафу итәм дип әйтмәячәк җәмәгать. Ни өчен? Чөнки ул вакытта бөтен кеше уйлар: "Я Раббым, мине генә коткарсаң иде, я Раббым, мин генә җәһәннәмгә кирмәсәм иде" дип әйтерләр җәмәгать. Бүген рубль бар, бүген евро бар, бүген доллар бар, иртәгә алар юк. Синең бөтен валютаң ул булыр синең изгелекләрең, һәм булыр синең шушы алардан килгән гөнаһларың. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә соңгы сүземдә инде әйтеп узасым килә, әйме, шушы тәүбә, чын ихластан булган тәүбә, аның бар галәмәтләре. Әгәр дә син тәүбә кылып, әйме, шул галәмәтләреңне үзеңдә күрмәсәң, монда зур сорау туарга мөмкин. Беренчесе җәмәгать, тәүбә кылганнан соң синең тормышың үзгәрергә тиеш. Тәүбәгә хәтле булган тормышың белән тәүбәдән соң булган тормышың, алар не должны быть одинаковыми. Это должны быть 2 разных жизни. Яхшылыкка, изгелеккә таба омтылырга, үзгәрергә тиеш дип әйтәләр галимнәребез. Шулай ук икенче галәмәте, тәүбә кылган кеше тынычланырга тиеш түгел. Все булды, альхамдулилlah, тәүбә кылдым, җәннәт безнең кулыбызда, все, альхамдулилlah, вперед! Дип юк җәмәгать. Вафат булганчыга хәтлек кеше һаман Аллаһы Тәгаләнең газабыннан куркырга тиеш. Һәм Фуссилат сүрәсендә 30-нчы аятында Аллаһы Тәгалә җанны алучы фәрештәләр турында әйтә. Һәм алар әйтерләр дип, мөминнең, иман иясенең җанын алырга килгәндә, алар әйтерләр ди: "Алла тахафу ва ла тахзану ва абширу бил җаннати аллати кунтум ту'адун". Иман ияләре дип әйтә. Сез ди, курыкмагыз дип әйтә. Кайгыга бирелмәгез ди. Һәм Аллаһы Тәгалә вәгъдә иткән, сезгә вәгъдә ителгән җәннәт белән сөенегез дип әйтерләр ди. Ләкин кашын әйтерләр? Яшәгән вакыттамы? Тәүбә кылгачмы? Юк җәмәгать. Рухыңны, җаныңны алганда. Димәк, җан алганчыга хәтлек кеше тынычланып
инде булды, бетте, әлхамдулилла, тәүбәләрен кылдым, намазларын укыйм, все бетте, җәннәт кесәмдә. Юк, җәмәгать. Бу шайтанның беренче алдатуы. Кеше үз изгелекләрен зур күреп, гөнаһларын кичкенә генә күрә башлый. Яки бөтенләй гөнаһым юк дип уйлый башлый җәмәгать. Бу бик зур хата. Һәм шуңа Аллаһы Тәгаләнең газабыннан курку калырга тиеш һәм җәннәткә омтылырга, изгелекләр эшләргә, ашыгырга тиешбез. Һәм соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, соңгы галәмәте ул да булса, йөрәгеңдә башкарылган гөнаһларга әрнү булырга тиеш. Сожаление. Шушы әрнеп, нигә эшләдем, нигә кылдым, нигә алдандым дип, ул үз эчендә, шушы йөрәгендә шушы сыкрануны тоярга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә бу тәүбәнең галәмәтләре, әгәр дә булар бездә булса, әлхамдулилла, ләкин әгәр дә булар булмаса, димәк, әзрәк уйларга туры килә. Һәм соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә кешенең тәүбә итүенә бик каты сөенә. Һәм Аллаһ илчесе әйтә: "Лаллаһу ашадду фарахан" дип әйтә. Аллаһы Тәгалә тәүбә кылган кешенең тәүбәсенә дип әйтә, үзенең ашарга һәм эчәргә югалткан чүлдә баручы кешенең алай түгел, икенче төрле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Бер кеше ди, чүлдә барганда, шушы дөягә утырганнан, дөядә аның бөтен ризыгы, бөтен ишемлеге. Һәм шунда барганда дөясен ял итәргә туктый да, йоклап ала һәм дөясе кача. Һәм бу инде эзләп йөри, тегендә, монда таба алмый. Инде ачлыктан, сусаудан үләргә җыенганда, әз генә ятып ала да, һәм кире уянып китсә, янында шушы дөясе басып тора. Ризыгы белән һәм суы белән. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, менә бу кеше ничек сөенсә, Аллаһы Тәгалә тәүбә кылган кешенең тәүбәсенә моннан да көчлерәк сөенәдер дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безнең тәүбә кылырга чакыра. Аллаһы Тәгалә безнең тәүбә итүебезне көтә. Аллаһы Тәгалә безне тәүбә итсәк җәннәтләрен вәгъдә итә. Һәм безгә бары тик Аллаһка таба бер адым атларга кирәк. Безгә бары тик менә шушы тәүбәтун насух, чиста, чын ихластан булган тәүбәгә генә омтылырга, шуны башкарырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһы Тәгалә кылган гөнаһларыбызны ярлыкаса иде, изгелекләребезне кабуллардан кылса иде, һәм кыямәт көнендә дә җәһәннәм утыннан безне коткарып, я Раббым, җәннәт әһлләреннән кылса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.